Hey, biz yine kıttık gelip jittingmi? Hey, biz indi azir ersin azirmi? Мына бұл қызлар нешік оңаларға енді, мына кешегіне кейфі шеп тошып тұрай, бүгін енді балтасы суға түшкен шекілі мұң суланып отыра. Қазір демек меңа тапшыру бойына аның кейфін көттере керек. Мұғайын меңа ол барышту психолог болғыштыра керектір, Гер. Шулпан, сеңа не болды сөйлейінді? Менің кейфім болмағаны үшін қада сезілемі? Шулпан, мен бітесі көптен білем. Плет киілген екен, иплеп отырылған екен, демек Шулпаны нәрседір бір шүйе нәрсе. Мен минутлар санап отырам. Нәрсеге? Яңайла қадар санлы күнер қалып барам. Лекен менің уақытым ұзмайды. Мен енді үйге темлей бірлер алдым. Совет киноларын әзірледім. Шыршық қойдым. Яңайыл хаман, юқна мен үштерге тейші. Шулпан, біраз ғына күтірге керек нәрсе. Яңайыл білен бейрем бітті деген сөз мәлілей. Менің туған күнім жай күн, аны күтіп отырайым ма? Шулпан, міне, яңайыл һәм туған күн білен гіне бейремлер бітмеген әлі. Не білесің бі? Міне мен бір шындай шап бейрем білемейм, ол ай сайын келетірен бейрем. Білесің енді бейрем? Аны бейрем бар ма? Әлбәтті бар ол бейрем, білесің? Міне, сен де, мен де һәм тамашашыларды үзіліп ярата тұрған тапшыруының бірсі сәлет тапшыруы. Әйде, қазір міне тұрып басабыз, нашар кейфіні алып атабыз да, матур итіріп тапшыруыны башлап жібереміз. Һәм енді бейрем қисы сенде шындық барлыққа келешек. Эфирде сәлет тапшыруы, қарайбыз. Біз башлайбыз. Міне енді 23-ші елда оқырына яқынлаша. Демек, біз яңайылға яңа пландар қырыға тиеш. Шулпан, әлі мен ескі елға болған планларымды өте бітірмедім шул әлі. Нешегенде? Нешегенде сен ел сатларыны япмышы яңайылға кірге жинасың. Руслан, біз сіздің білен бұл шығарылышта қазір өк бүтін ішленмеген іштерге нұқта қойырға тиеш. Шулпан, міне, білесің, мен нұқта қойылмаған қиялым деп әйтейік. Олға болса, менің артист боласым келген еді. Артист боласың келе демек. Руслан, ғымыр бойы келіп шықмағаны бір шығарыш ішіндегіні біз неменшек бұлдырырбыз екені. Шулпан, міне, алай демелесің, міне илхамландырушысы болса, міне илхамландырып тұрса, барысы да келіп шығарыр. Руслан, бексі рахмет идеяң үшін. Біз сенен қазір ең сәлетлерінің сәлетлері жиылған жерге барабыз. Қойда? Менімше, сен ереметліге тежік. Қалайса тезіріп қарайбыз. Қарайбыз. Қойшан келеңді бұл автобус, Жоқта жоқ. Мені бейт келесі тоқталышқа барасын бар. Келесі тоқталыш сөздің әнін. Ижат тоқталышы. Қарайбыз. Сәлем қыздар, егітлер, біраз сөйлеп кеттік зәлі қойлардан боласыз, һәм сіз... Я уже говорю, да? Все нормально. Все, начали. Сәлем қыздар, егітлер, біраз сөйлеп кеттік зәлі қойлардан келдігіз, һәм ғұммен Бикафес фестивалінде қойсы номинацияда шығыш жасадыңыз, қойсы юнәліште шығыш жасадыңыз. Біз Арша районынан бұлабыз. Әттігәлерек Яңа Кенер ауылынан. Ансамбль Сандуғаш, вокал ансамбль. Мұнда сәхна артында міне шығыш жасарға әзірленелер. Әншілер мүсіз? Әнші ансамбль? Сүмбіл ансамблі мұнда шығыш жасарға әзірлене. Біз ансамбль әншілер Қозан шәһәрінен. Бұғымен бірінші тапқыр қатнаштығыз мәлігі Бикафес фестивалінде? Бірінші тапқыр, 4-ші. 2-ші. 7-ші. Бұл мен ағаса рекорд. Ненде жыр башқарашақсыз сіз? Гармоншы абыйыма. Мен Қаптыла Тоқай тіләнші шықырын яғладым, һәм сөйледім. Оқшарлақлар. Маңаршы жеңулер еулағанарғыз болды мұн? Болды. Нешенші орындар? Так, бірінші тапқыр. Әйім. 2-ші орын? 3-ші орындар. Ел сайын. Бүгін алайса, ненде орынға есеплейсіз, есе гран-при? Гран-приға бүтініңізді? Сезе ме жүрегіңіз, есе бүтігі қиялдағына? Yok, size. Mine yaxşı. Aha. Demek bu yıl indi birinci orun dip geldiniz. Гран-при. Birinci. Гран-при? Конечно. Точно. Siz jırlısınız demek mi? Birer jırını bizge de başkara alasınız mı? Hazır. Ayy, mine hazır.
Ayaks. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım, dost işlerim. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım, dost işlerim. Хәзерге вакытта безнең Бик Кафес фестиваленең гала концерты бара, бик күңелле, бик матур чыгышлар, балалар шундый сәләтле. Без инде быел Йолдызлы базасында 3 көн үткәрдек. Иртәгә инде өйгә кайтып китәбез, бик моңсу, кайтасы килми. Бездә бик талантлы балалар, без 200-дән артык гариза кабул иттек. 150 бала безнең монда, 150 катнашучы, һәрберсе үзенчәлекле һәм инде тиздән гала концертыбыз ахырында без җиңүчеләр исемен беләчәкбез. Җәй, көз, яз, кыш көне. Кызганыч хәл. Кызганыч хәл. Бик кыен, бик кыен. Бирсәгезчә бер тиен тик. Ярыстан илһамландыңмы? Әлбәттә инде шулай. Менә дөресен әйткәндә үземнең дә гран-при иясе буласым килеп китте әле. Руслан, сен шул җиңүне беләсеңме? Кешеләр аңа беләсен килсә, еллар буе әзерләнә. Ансы да дөрес тик беләсеңме шулай. Без хәзер 21-нче гасырда яшибез, әйме? Һәрге вакытта төрле экспресс курслар да бар. Мөгаен әлеге бәйгедә җиңер өчен бер инде экспресс курс та бардыр, тиз генә иренеп булар. Руслан, сиңа бер инде экспресс курс кирәкми. Бары тик иҗади мәктәп булырга кирәк. Аңладым, син рухият аланы турында әйтәсең, әйме? Нәкъ шулай, карыйбыз. Барыгызга да сәлам. Безнең әлеге кышкы локациядә булуыбыз юкка гына түгел, чөнки сәләтнең иң иҗади аланының кышкы сменасы уза. Сәләт рухиятның кышкы сменасы ничек узганын сез хәзер үзегез күрерсез. Сәләт аланнары арасында нәкъ менә рухият сменасы үзенең искиткеч атмосферасы, иҗат рухы һәм энергиясе белән аерылып тора. Аланның төп максаты иҗат өлкәсендә камиллеккә омтылган яшьләрне барлау һәм аларның үсеше өчен мөмкинлекләр тудыру. Кышкы сменада да нәкъ менә иҗатка зур басым ясала. Безнең кышкы рухият, ул әлбәттә иҗат белән бәйле смена, һәм дә инде безнең дәресләребез иҗат белән бәйле. Безнең театр, бию, рәсем, ЧГК, КВН дәресләр үтә, һәм дә инде балалар смена дәвамында бу дәресләргә йөреп, сменаның ахырында концертта үзенең төгәл бернидер номер күрсәтәләр. Һәм дә инде бу безнең кышкы рухиятның шундый үзенчәлеге дип әйтеп китеп була. Смена катнашучысы булу өчен сәлкешләр сыйфатлы портфолио туплый һәм махсус гариза тутыра. Барлык этапларны уңышлы узучылар сменага бару бәхетенә ирешә. Сәләт аланнарына бару өчен балалар гына түгел, әйдәманнар һәм остазлар да махсус сайлап алу этапларын уза. Чөнки сәләтле, иҗади яшьләр белән эшләүнең үз үзенчәлекләре бар. Уку-укыту һәм күңел ачу программасын төзегән вакытта әлеге нечкәлекләрне белү бик мөһим булып тора.
Сәләтле балалар белән эшләү өчен үзеңә беренче чиратта иҗади булырга кирәк, беренче чиратта әлбәттә. Һәм дә инде аларны аңлый белү. Без иҗади кешеләр, үзегез беләсез, үз башта нәрсә генә юк, безнең халәтебез дә төрле була ала. Артык хыялый без кайбер вакытта артык күңелсез дә була алабыз, әмма иң беренче чиратта аңлау белү баланың барлык булган нидә булса идеясын чынга ашыру теләге. Менә иҗади балалар белән эшләү сире нидә? Биредәге атмосфера мондагы зәлкешләрне ел сайын үзенә җәлеп итә. Шуңа әлеге сменада 3-4 ел йөрүчеләр дә бар. Балалар фикеренчә нәкъ менә әлеге смена һәркемнең иҗади потенциалын ачарга ярдәм итә һәм чын шәхес тәрбияли. Сәләт рухияткә мин 2021 елдан йөрим һәм миңа сәләт рухият бик ошый һәм минемчә сәләт рухият миңа бик зур тәҗрибә бирде. Минемчә мин монда үземнең сәләтемне ачтым һәм сәләт рухият мине чынлап та канатландырды. Рухият сменасыннан без дә чын мәгънәсендә рухланып алдык. Шундый шәп яшьләр җыелган җирдә башкача мөмкин дә түгел миңа калса. Укырга да, ел итәргә дә, иҗат белән шөгыльләнергә дә җитешкән яшьләргә уңышлар гына телис кыла. Чыршыга уенчыкларны элгәндә теләк теләсә, ул һичшиксез кабул була диләр. Шуңа күрә мин дә әлеге иҗади яшьләр бөтен дөньяга танылсыннар дигән теләктә, менә бу уенчыкны беркетеп куям. Әгәр дә сезнең дә калган вакытны шәп үткәрәсегез килсә, тапшыруыгызны алга таба карагыз. Руслан, син артист булдың ди. 2023 елда әле ирешмәгән тагын нинди максатларың калды? Андыйлар юк. Нәрсә сөйлисең инде, Руслан, беләм бит мин сине. Әйдә инде вакыт сузмыйча дөресен әйт. Юк, дөрестән дә менә 2023 ел минем өчен бик уңышлы ел булды. Шулай дисең инде. Әлбәттә. Туктале, син бит үзең әле менә ел башында гына минем инглиз телен өйрәнәсем килә, репетиторларга йөришәкмен, Голливуд киноларын субтитрсыз карыйм дип әйткән идең. Әйе. Өйрәндеңме соң? Әлбәттә өйрәндем инде. Ярап, тикшереп карыйбыз. Әйдә. Менә төймә сүзе инглиз телендә ничек була? Шуба менә төймә сүзне әле барып җитмәгән идек әле. Ул теге авыр сүзләр кирәк, ахырданрак кына дигән. Шулай дип белдем дә инде мин аны. Ярар, Руслан, әйдә хәзер без сине киләсе видеозманы карыйбыз, минемчә сиңа файдасы тияр. Файдасы тисә дә карыйк. Сәлам дуслар, Сәләт тел аланы йортына кайтты. Һәм мин бүген үзем әлеге мөхиткә шундым. Киттек танышырга. 16 декабрьдән алып 22 декабрьгә кадәр Йолдызлы басасы кабат сихри мөхиткә шунды. Чөнки бирегә Сәләт тел сәлкешләре һәм командасы кайтты. Аларның төп юнәлеше чит телләр һәм илләр мәдәниятен өйрәнү. Сәлкешләр сүзләренчә, кышкы сменалар күпкә җылырак үтә. Чөнки биредә бу ел фасылына хас сихрлек бар. Тәле, гомумән син Сәләт тел аланына ничәнче кадапыр кайтасың? Айдаман булып, ничәнче тапкыр биредә эшлисең? Мин Сәләт тел аланына 3 тапкыр инде кайтам. 3 тапкыр айдаман булып, 2022 елда кышкы телдә, 2023 елда җәйге сменада һәм менә хәзер 2023 елның кышкы сменасына кайттым. Менә кара әле, бу яңа ел сменасының нинди үзенчәлекләре бар? Шуны тымда сөйләп кит әле. Мин әйтә алам уку-куту программа турында, чөнки ул безнең бик тыгыз, бик актив һәм бик шәп программа төзелгән. Мәсәлән, безгә кунагыбыз килде, канадец, Канададан килде һәм ул балаларыбызга 2 көн арада шундый шәп лекциялар үткәрде. Безнең ФМК кунакларыбыз да килде, алар шундый шулай төрле лекциялар үткәрде балаларыбызга. Ни өчен нәкъ менә Сәләт тел аланы? Бу аланның нинди үзенчәлекләре бар синең өчен? Миңа калса, мондагы менә безнең команда ул шундый көч биреп тора торган команда, шундый күңелгә рәхәт команда һәм балалар әлбәттә. Монда шундый актив балалар җыела, алар үзләренең белемнәрен тагында үстерергә телиләр һәм шушы илһамландыра монда кайтырга яңадан. Нәрсә турында сөйләргә? Менә ничек сиңа команда, айдаманнар, катнашучылар, программа ничек сиңа? Миңа программа бик ошый. Ул насыйчный һәм айдаманнар алар төрле, ләкин алар барысы да
Безне яраталар һәм без аларны яратабыз. Карагыз әле, егетләр, кызлар, сез инде шундый олы яшьтәге яшүсмерләр, бу аланның ветераннарыдыр инде, әйеме? Сәләт тел аланына ничәнче тапкыр килдегез? Мин сәләт тел аланына 3 тапкыр килдем. 3нче тапкыр монда кайтасың һәм ничек сиңа? Җәйге сменалар ничек? Хәзерге кышкы смена ничек? Мөхит үзгәрдеме? Әйе, үзгәрде. Мин бу сменага уже беренче тапкыр кайтмыйм инде. 3 тапкыр кайтам, чөнки бу сменаны мин йорт дип әйтәм. Бу минем йортым. Әйе, сәләт тел сменаны мин бик нык яратам, чөнки монда чит телләрне өйрәтәләр, иң уңайлы балалар укыйлар һәм инде әйдәманнар сәлкешләрне һәрвакыт җылы кабул итәләр. Кара әле, син нинди телләр өйрәнәсең гомумән биредә? Монда мин татар телен өйрәнәм, инглиз телен өйрәнәм һәм төрки телен өйрәнәм. Сәләт тел аланын 3 сүз белән сыйфатла. Әле. Көч, тел һәм ут. Минемчә бердәмлек, көч һәм дәрт. Арыслан, мәхәббәт, яртам. Бүген исә сәлкешләр төрле актуаль юнәлешләр буенча остаханәләр алды. Монда макияж, астрология, массаж, йога, хоккей һәм футбол буенча дәресләр булды. 2024 ел килә. Бу елга сәләт дөньясына һәм сәләт тел аланына нинди теләкләрең бар? Әлбәттә, сәләткә ел сайын үсәргә, яңа сәлкешләр табырга, яңа кешеләр белән гомумән эшләргә һәм бары изге теләкләр генә теләп каласым килә. Руслан, менә шулай була ул тел өйрәнү. Синең кебек һава дип йөрү түгел инде. Шулпан, дөрес әйткәндә, быел бит 23 елны эш күп булды, тыгыз булды. Син дә шулай инде. Нәрсә дөресен әйтәм мин сиңа? Телләр өйрәнергә гомумән вакыт калмады. Вакыт калу түгел, ял итәргә дә көчкә генә вакыт таптык. Руслан, менә ял итә дигәнне, әйдәм синең хәзер фатирникка чакырам. Фатирга? Фатир димәдем бит, фатирник дидем. Фатирник ансы нәрсә? Анда белмисең менә. Руслан. Чит тел сүзем әле. Юк, инде Руслан, хәзер белерсең, карыйбыз. Җылы көннәрне сагындыгызмы, дуслар? Әйдәгез, сәләтле җәйгә әйләнеп кайтыйк әле. Мизгелләр фатирнигы. Карыйбыз. Минем өчен сәләт ул хис. Сәләтле җәй ул хисләрнең иң яктылары. Үсеш, Яңа иптәшләр. Мәхәббәт. Мөмкинлекләр мөхите. Гаилә. Сәләт ул минем өем, минем иң якын дусларым. Хәзердә минем дуслар арасында сәләт кешеләре. Сәләттә мин үземнең икенче гаиләмне таптым. Үзеңнең потенциалыңны үстерү җире. Үсеш. Сәләтне бик каты яратам. Йылдыз таптым. 8 таҗлы. Якты шундый хәмшән. Кешеләр. Яши анда өмет бирә. Кешеләр теле төсле. Акыл һәм рух һәм тел генә түгел. Гаилә. Минем дуслар аш булсынга бергә булсын җавап бирә. Булсын бергә, булсын бердәм булсын сәләт. Һәм без булыйк. Булмасак та без сәләт булсын. Менә бит Чулпан, кешеләр ел дәвамында нинди уңышларга ирешергә, нинди генә эшләр эшләргә җитешәләр. Ярар инде Руслан, син дә бит артта калганнардан түгел. Син мәсәлән быел сәләт тапшыру өчен күпме көч төптең. Сәләтләр үзләре дә бик тырышты инде. Әйтмәдә, сәләтләр өчен иң зугары ур яулау ул беләсеңме нәрсә? Нәрсә? Ул ел сәлкеше булу. Руслан, быел ел сәлкеше кем булды әле? Менә бусын Чулпан, әйме? Без дә һәм тамашачылар да киләсе видеозны караш белербез. Карыйбыз.
Гадәттә сәләттә иң кызучыр булып җәй билгеләнә. Ләкин шулай да ел сайын декабрь аенда сәләт йортында тормыш кайный. Чөнки биредә айдаманнар, баш җитәкләр, методистлар Сәмрух ел премиясында көч сынаша. Бүген исә без ел сәлкешен сайлаячакбыз. Бүген 9-нчы Сәмрух ел премиясының беренче номинациясе буенча җиңүче билгеләнәчәк. Әйдәгез, әлеге мөхитне бергә тыйык. Сәмрух ел премиясы ул гомумән безнең сәләт дөньясында иң көтелгән, иң теге һәрвакытта җәй көнендә, көз көнендә барлык ел фасылларына да нәкъ менә шуның турында уйлый торган премия. Бу премия кысаларында без иңнәрен билгелибез. Ул менә бүген ел сәлкеше. Бу беренчедән гаризалар ягыннан карасак иң күләмле, иң зур гаризалар кабул иткән номинация. Бу бәйгедә 30-дан артык гариза кабул иттек без. Һәм менә шул 30 гаризадан безне калды 8 кеше. Бүген 3 этап көтәчәк аларны. Беренчесе ул үз презентация, алар үзләре турында сөйләячәкләр, үзләренең казанышлары турында, сәләттә активлыклары турында жюри әгъзаларына җиткерәчәкләр барлык мәгълүматны. Һәм икенчесе ул жюрилардан, казыйлардан сораулар. Һәм өченчесе инде ул гомуми белемнәр дип атадык ул турны, яисә ниндидер теге интеллектуаль турнир дип әйтик. 3 этаптан иң күп балл җыйган катнашучы ел сәлкеше номинациясендә җиңүче булачак. Менә әлеге элемент буенча мин аның кайсы аланнан икәнен аңлыйм. Буга инде син димәк сәләт азнакай аланынан, әйеме? Әйе. Бүген шул аланны тәкъдим итәчәксең. Әйе. Мин бүген сәләт Раушанны тәкъдим итәм. Беренчедән нәрсә Раушан турында сөйлим, ул иң борынгы алан, ул 1994 елда барлыкка килде. Һәм инде ул алан иң интеллектуаль дип санала. Димәк синдә иң интеллектуаль сәлкеш инде биредә бүген. Шулай дип ышанасым килә. Менә хәзер кайберләр менә шунда коридорда йөриләр, ял итәләр, сөйләшеп йөриләр. Ул әлеге бүлмәдә кошып әзерләнеп утыра. Әзерләнү бик җитди ахрысы. Әйе дә, чөнки бу бәйге минем өчен бик зур булды һәм монда җиңсәм, бу минем өчен бик зур шатлык. Син бүген ел сәлкеше исеме өчен көрәшәчәксең, ярышачаксың. Сиңа калсам, ни өчен нәкъ менә син җиңәргә тиешсең? Миңа калса, мондагы һәрбер катнашучы бу исемгә лаек. Ләкин үзем турында әйтсәм, мин сәләттә дә үземне актив күрсәтәм һәм әле татар теле һәм әдәбияттан да олимпиадаларда еш катнашып үземне алам. Мин бик аралашучан, тәртипле һәм максатчан сәлкеш әйе. Шул сорауны бирергә тиеш жюри. Ләкин мин бик яратам сәләтне һәм сәләттә мин 5нче ел. Минемчә, беренчедән гаризаны җибәрергә курыкмаска кирәк иде. Икенче, нужно үзеңне шундый состояниегә кадәр барып җиткезергә, чтобы син үзеңне ярата башладың һәм үзеңне хөрмәт итә башладың. Менә шул вакыттан инде син ел сәлкешенә барырга мөмкин дип әйтеп була. Менә монда җавап биргәннәр юк иде әле, син ниндидер менә әлеге бәйгегә гомумән ниндидер психологик терапия буларак карыйсың икән. Әз генә шулайрак дип уйлыйм инде, минем башымда шундый уйлар. Актив булырга тиеш, сәләттә катнашырга инде тиеш һәм сәлкешләргә үрнәк булырга тиеш. Миңа калса, сәләттә катнашкан һәрбер бала диярлек, ул актив һәм үрнәк бала. Шулай да һәрбер сәлкеш менә әлеге исемгә лаеклы булмый. Менә бәлки аның тагын ниндидер сыйфатлары бардыр, аны башкалардан аерып торучы. Бик әйбәт татар телен белү инде һәм әйдәманнарга нишелтерәк булу. Бу юлда гына бардым сәләт азнакайга һәм мин белдем, ул минем өем. Без әле генә сөйләштек, сәләт азнакайдан димәк инде 2 катнашучы. Сез бер-берегез белән көндәшме, яисә сез дуслармы? Миңа калса дуслар, чөнки азнакай ул бит тугайлы һәм нинди генә бәйге булмасын, без гел дуслар булып калачакбыз. Димәк, син үзең өчен дә шул кадәр шат булачаксың һәм Камилә өчен дә шул кадәр көчле шат буласың. Әйе, ник шулай.
Миңа калса ул әзрәк кенә ялганлый. Ничек уйлыйсың, син бүген ишиңүгә лаеклы була аласыңмы? Ие. Минемчә бу ярыш дип әйтик инде, ул үземне сынар өчен һәм минемчә мин аны җиңеп чыга алам дип әйтеп була. Бүген син жюриларны нәрсә белән шаккаттырачаксың? Сюрприз булар. Сюрприз. Алайса без дә әлеге сюрпризны карарга тизрәк ашыгык. Сәмрух ел премиясы нәтиҗәләр ясау нуктасы. Ләкин аны бәйге буларак кабул итү авыр. Бүген алар көндәшләр булсалар да, сәләттә гадәттәгечә дуслык мөхите идарә итте. Шулпан, бәйрәм кәйфе тудыра алдыкмы синдә? Әлбәттә инде, яңа елны көтеп моңсуландасы да юк. Әйтмәдәйин, Шулпан, менә бит, әлеге бәйрәмне ай сайын уздырырга мөмкин, чөнки сәләттә һәр вакытта бик кызык һәм күтәренке кәеф. Ләкин бүген без сезнең белән бик озакка, киләсе елга кадәр саубулашабыз. Инде киләсе ел, Шулпан, киләсе айга кадәр дип сөйләргә кирәк. Чөнки сәләт тапшыру тамашачларын ай сайын сөендереп торачак. Ә инде 23нче елның бүгенгә ахыргы чыгарылышы. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш! Якынлашып килүче яңа еллар белән. Hey, biz yine kıttık gelir cidden. Hey, biz indi ezer esin ezer.